менә бу урында Абдулла Алишның төп җырты менә хәзерге вакытта шушы кладовой гына сакланган инде. Бу урында аннары балалар бакчасы булды. Хәзер инде балалар бакчасын мәктәпкә күчерделәр. Менә монда хәзер шушы кладовой гына Абдулла Алишның 100 елдан артык инде шулай саклана. Спас районының Кыек авылында белгәнебезчә Абдулла Алиш туган. Менә бу күлдә сертатман сүртәк изеп йөргән дип сөйләделәр миңа. Авыл халкы элек-электән үзенең хөр фикерлелеге һәм иҗатка омтылуы белән аерылып торган. Әйе, без Алишевларны һәм аларның эшчәнлекләре хакында мәгълүматны туплыйбыз. Район күләмендә, республика күләмендәге фәнни-гамәли конференцияләрдә актив рәвештә катнашып, лаеклы урыннар алганбыз бар. Минем фикерем буенча, Алишевларның нигезендә шушы музей почмагы материалларын һәм Алишевлар эшчәнлегенә бәйле рәвештә барлык материалларны туплап, музей ачу кирәктер. Бу безнең намус эшебез. Үрдәккә хайваннар секретны сөйли, алар үрдәк әйтә. Шуңа күрә аларга исем биргәннәр. Андый булырга ярыймы? Юк. Сезгә серләрне сөйләргә ярыймы соң? Юк, сөннәт әйткәнчә сөйләргә ярамый. Ә сезгә сөйләсәм сөйлисезме башкаларга? Юк. Абдулла Алишның нинди әкиятләрен беләсез? Сертатман сүзләр, уян кызы, эшкә Сез теләр идегезме Абдулла Алиш белән очрашырга? теләре. Нәрсә сорар идегез сез анардан? Ничек син менә бу әкиятләрне, шигырьләрне язалдың дип сорадым. Әкиятләрне авырмы язган? Ничек каян хисләр килә ул әкиятләрне сизергә? Мин сорар идем, нинди әкият язасы килгән менә шул төрмәдә булганда. Мәктәптән кала тагын нишлисез менә авылда? Каярга йөрисез, кая барасыз? Балык тотабыз, походка барабыз, библиотекага барабыз, Китаплар укыйбыз. Лагерьга җибез менә хәзер. уеннар үткәрәбез. Үзегез Кай үткәрәсезме? вакытны үзебез үткәрәбез, кай вакытны укытучылар үткәрә. Ә тагын без дуслар белән җыелышып, походка барабыз. Менә шундый. Камыга менәбез кай вакытны.